Сәлем, бу Азатлык радиосында татарча подкаст һәм аның алып баручысы Эльвира Гарипова. Август айы да тәмамланып килә. Күпчелек илләрдә балалар мәктәпләргә барачак. Уку елын бу кадәрдә сагынып көткән еллар кайчан булды икән? Бүген без мәктәпкә әзерлек турында сөйләшербез. Мәктәп сайлаудан башлап, кием салым, китап, дәфтәрләр алу, ашау-ашату мәсьәләләре турында фикер алышырбыз. Подкаст кунаклары: Мәктәптә укучы 3 бала әнисе, Татарстанда оешкан татар аналары төркемендә актив катнашучы, мәктәпләр турында бик күпне сөйли алучы Айсылу Галиева һәм шулай ук 3 бала әнисе, беренче баласы мәктәптә укый, икенче баласы әзерлек төркеменә йөри, танылган җырчы Гүзәл Идрисова Бах. Хәерле көн, ханымнар, саумысыз? Исәнмесез, хәерле көннәр. Хәерле көннәр барыгызга да. Ничек бу уку елын көтәсезме? Мәктәпләр ачылсын иде инде дисезме, әллә инде дистанцион укуга да күнеккән идегезме? Кайбер күп балалы танышларым миңа кайсылайда ярый ди, өйдә укыганда ичмасан иртән торып, кайсын кая ташыйсы юк дип әйтә иде. Белмим, мин үзем 4 күз белән көтәм инде. Айсылу, сез ничекме? 3 бала укыган вакытта дистанцион уку буенча име, ул бер дә рәхәт түгел. Уку башланган гына вакытта беренче 2 атнада без үзебез дә өйдә утырдык бит инде ул вакытта, теге самоизоляция вакыты булып. Бер малай 1нче класста укый иде, икенчесе 5нче класста укый иде. Мин 2 бүлмә арасында чабып йөрдем. Берсе янына чыгасың, икенчесе кычкыра: "Әни кил". Берсе икенчесе янына чыгасың, тегесе кычкыра: "Әни кил" дип. Яки янда микрофоны сүнеп китә, яки янда интернеты юкка чыга, яки янда ишетелми башлый. Әллә нәрсәләр генә булып бетте инде анда. Инде быел сентябрьдан Алла кушып мәктәпләрдә генә уку башлансын да, бер үк мәктәпләренә генә барып укый күрсеннәр инде дип теләп торабыз инде теләкләрне. Ул семейное обучениедә булган кешеләр өчен бәлки җиңелрәктер дә ул. Аннары соң дистанцион укыту ул өстәмә мәгълүмат кабул итү өчен әйбәт чара, ләкин төп белем, төп предметлар алар мәктәптә бирелергә тиеш, чөнки Zoom аша укыган вакытта укытучы бит бөтен 30 баланы да күзәтеп бетерә алмый. Ул микрофонын сүндереп куйган булырга мөмкин. Ул видеосын айырып әллә кая китеп барган булырга мөмкин. Ул җоклап кына утырырга мөмкин. Монда дисциплина дигән әйбер юк. Дисциплина дигән әйбер булсын өчен яки янда атлы казак шикелле әтияне йөсләрендә басып торырга тиеш, яки баланың үзенең теге Фатих Кәрим язганча сознательность дигән нәрсәсе югары булырга тиеш инде. Кичкенә балалар өчен дистанцион уку түгел миңа калса. Гүзәл ханым. Айсылу белән килешәм. Чыннан да дистанцион ул уку булды күбесенчә әтияниләр өчен. Чөнки күп нәрсәне теге онытылган уку дәврендә. Яңадан китапларны актарып, балага аңлатыр өчен шулай итеп укырга туры килде. Һәм монда иң авыр укытучыларга да шулай ук булды, чөнки 34 бала, алар бит компьютерда бер-берсен күреп аппликация итеп торалар, теге күптән күрешмәгәннәр. Язышып утыралар, кул булгап утыралар, теге тыңламыйлар материалны. Һәм шушы интернет бик начар төзелү сәбәпле теге укытучы аңлатып та бетерә алмады булган теманы. Чөнки шуңа күрә инде безгә бу теманы үзебезгә аңлатырга туры килде. Беренче көннәрдә инде иртәнге 10-да утырадыр, кичке 6-га хәтле безгә җитәдер шул. Көнне буе шушы дәресләрне карап, әлләнчә тапкыр күчереп язып, әле бит аларны Яндекс Дискка җибәрәсең укытучыга. Кичке 6-га хәтле җибәреп бетергә кирәк. Беренче көннән бик авыр булды инде. Аннары ничектер үзебез күнектекме, кернәп җайлаштыкмы? Әле бит аны тагын икесе ярый укымый әле. Миңа әзрәк ул яктан уңайлырак булды. Аларны инде шул әтисе күбрәк отвлекать итеп торды, ул безгә мешать итмәсеннәр өчен. Барбер инде алар теге өйдә булгач, аларга ашарга гел бирергә кирәк. Нәрсәдер барып сорап керәләр, мишәтләп бирделәр инде алары. Шуңа күрә инде мәктәптә укуга бер нәрсә җитми. Без шул хәтле шушы дистанцион вакытта укытучыларның кадерен белә башладык. Ни хәтле аларга авыр икән шушы 34 баланы тыңлатып, аларга материалны аңлатып, үй эшләрен тикшерү укытучыларга бик зур тагын да хөрмәтебез артты шушы дистанцион уку белән. Без инде 1 сентябрьгә бик каты көтәбез, әзерләнәбез. Инде констоварларны җыеп куйдык. Кибетләргә барып, инде сумканы камил тутырып, бөтен өметләр баглап 1 сентябрь тизрәк җитсен дип көтеп утыра. Ул миңа караганда күбрәк көтә аны. Шунысы сөендерә.
Айсылу, сез әзерләнә башладыгызмы? Сез менә була бит берничә категориягә бүлергә була бугай ул әниләрне, әйме? Кемдер май аенда ук китаплар, эш дәфтәрләре алып куялар. Анда арзанрак була. Узган уку елындагы бәяләр дип әйтәләр инде. Кем июньдә ук анда супермамкаданмы яки башка шулай бергәләшеп җыелышып ала торган җирдә портфель алып куя бит инде. Аннары китә кәчтүм август башларында ук. Бар шундый әниләр бөтен әйберне соңгы ялга калдыра, августның соңгы ялына, һәм сентябрьдә канцелярия товарлары гына ала инде. Сез Айсылу, сез нинди категорияга карыйсыз? 3 бала бит әле ул. Безнең әле бер нәрсә дә алынмаган. Формаларга әлбәттә заказ бирдек, чөнки полилингваль үзәк булгачтын, инде полилингваль комплекс булгач, анда аларның үзләренең ниләр булырга тиеш, үз формалары булырга тиеш. Һәм анда да мин шундый жүнсез әни буларак вакытында заказ бирмичә, август башында гына заказ биреп, без хәзер формага барырга тиеш булабыз яки 31 августта, яки 1 сентябрьдә. Чөнки фабрика бөтен кешегә дә заказларны тигеп өлгертә алмый. Башта бирәчәкләр алдан акча түләгән кешеләргә генә. Кызга интернет аша заказать иттем, әйтик мәсәлән, блузканы. Безнең әле хәзер чалбар аласыбыз калды бугай. Узган елгы итәгебез ярый кебек әле, малайларга шулай ук чалбар аласы була инде. Аны менә киләсе атналарда алырбыз дип уйлыйбыз инде. Канцтоварларны китапларга килгән вакытта эш дәфтәрләрен җыелып ала идек. Ул шулай ук ата-аналар комитетында торган бик актив әтиәниләрдән тора бит инде. Яз көненнән дә алып куйганыбыз бар иде. Без ниндидер әллә инглиз теленнән эш дәфтәре өчен шулай ук җыйдык бугай акчаны май аенда. Һәм гадәттә китапларны без инде 35-тән артыграк булса яки 30-дан артыграк булса, аларны бит 30% ташлама белән складка барып алырга була. Ул складта, Казанда складлары бар инде, аларның Гастеллы урамында. Без гадәттә шуннан барып алабыз, бөтен кешегә җыеп. Канцтоварларны балалар үзләренә нәрсә кирәк, үзләре җыялар. Канцтоварларны менә инде борчыла башладым, әйтәм, дәфтәр булса да чыгып алырга кирәк бит инде дип. Әтиләр инде юк өчен кайгырма, киләләр үзләре чыгып алалар алар диде. Үзләре алырлар инде үзләренә нәрсә кирәген. Бер кемнең дә киемсез дә барганы юк 1 сентябрьдә укырга. Зоррак булгач сезгә рәхәтрәк. Әйе, алар зуррак, ләкин зуррак булмаган чагында да, 1 класста укыганда, башлангычта укыганда да, алар минем белән үзләре чыгып, үзләренә кирәк әйберне үзләре җыеп, әни алып кайтырга ярамый. Алар үзләре сайлап алырга тиеш. Ул канцтоварларын шулай итеп җыярбыз инде. Һәр хәлдә 1 сентябрьгә барган чагында әйберләре булачак. Менә мин шунысын гына уйлыйм да, әллә ни борчылмыйм. Барыбер булачак алар. Бүген йөгерсәң дә булачак ул, 31 чыгып алсаң да булачак ул. Дефицит түгел бер әйбердә хәзер, бөтен нәрсә бар. Сумкаларны инде, сумкалар, рюкзаклар турында 1 класска балалары керә торган әтиәниләр борчыла торгандыр инде, ул 1 класска бала барган чагында бит әле ортопедик булсын, ул әллә ни зурда булмасын, әйбердә сыя торган булсын дип, әллә ничекләр итеп карый, ахырында әзме күпме акчаң бар икән, кыйммәтен алып кайтасың бит әле аның. Безнең инде быел андый проблемабыз юк, шулай ук узган елдан калган рюкзаклары белән, узган елдан калган сумкалары белән жүреп торачаклар инде. Безнең сумкалар да, чалбарлар да, алар уку елы башында түгел, уку елының уртасында яки берәр ширик укыгач алына, алар яки җыртылып чыга, яки тишелеп чыга, берәр нәрсә эшли, шуннан соң гына алыштырабыз инде без аларны. Бер егетне, бер малай кешене ничә сумга киендерергә була? Уртача дим инде, мәсәлән, костюм, пинжәк, чалбар, күлмәк, галстук, каеш, урамга бер аяк киеме, эштә 2нче аяк киеме. Физкультура дәресенә кроссовки, менә ыштан, футболка. Бер малайны ничә сумга киендерергә була хәзер? Минемчә 10 мең акча китә где-то. Аяк киемне яхшыны сайларга тырышасым, чөнки ул особенно мәктәптәге аяк киемдә 6 сәгать, 7 сәгать буена йөри бит. Шуңа инде тырышам теге ачык, дышучий и ортопедический, кожаный булсын, яхшы аяк кием. Ул бит әле яхшы булса да озакка да чынамрак була. Портфель ягына килгәндә дә шулай арзанлы портфельләрдә сайлаган идек. Но башта арзанны алдык подготовительныйга, ул 1 елга да чыдамады. Аннары алдык уже качественный, да шундый добросовестный ортопедический портфель, менә аңа быел 3нче ел, ул берәбер эшләмәгән.
тегәл кешенә дә калыр шикелле. Менә качествосы әйбәт булган әйбер барыбер озагракка чыдый икән. Сыйфатлы тукымалары булса, теге кайышлары уңайлы булса, кисәләре бик күп булсын инде балаларга. Менә формасын тотсын ул портфель, чөнки дәфтәрләр бүгәрләнеп бетә, форма тотмый торган сумкада. Айсылу, менә сезгә мәктәптән форма бирәләр дидегез, әйме? Ул кыйбатлымы әтиәнигә? Без әле заказ бирдек инде рубашкага, күлмәккә, малайлар күлмәгенә һәм жилетка заказ бирдек. Алар бер малай өчен 1800 булды, бер малай өчен 2000 булды алар. Шалбарны аннан алмаска булдык, чөнки шалбарлар алар бөтен җирдә дә шул ук куе зәңгәр төстә инде. Аны башка җирдән алачакбыз, я Бастоннан алачакбыз инде, чөнки башка елларны шуннан ала торган идек. Шалбарлар бәясен хәтерләмим, 1200 иде шикелле мәктәптә, шулай ук. Димәк, безнең инде каядыр 3500-3600-гә барып баса мәктәп формасы. Әгәр кардиган алсаң инде, жемпер алсаң, ул вакытта кыйммәтрәк була инде бераз гына. Без жилет алдык. Мәктәптә барыбер җылы бит ул. Кызның формасы кыйммәтрәк булган инде. Безнең каядыр 6000-гә барып баскан инде. Гимназиягә барган чагында анда итәк тә, шалбар да, жилет та кирде, несендә, блузкаларында аерым алдык бит инде. Быел инде итәк тектермәскә булдык, кибеттән генә алырга булдык. Хәзер алар зурлар, шуңа күрә анда юк бәягә барып чыкмас дип әйтеп уйлыйбыз инде. Бары бик арзан булмый инде, менә ниндидер гади генә эшләүчеләргә, уртача хезмәт хакына яшәүчеләргә барыр, күпмедер мәктәпкә барыр алдыннан күпмедер акчаны туплабрак куярга кирәк. Әлбәттә шулай. Кайбер төбәкләрдә менә субсидиялар бирелә күп балалы аналарга, формаларга дип. Бездә инде күп балалы булу өстенә аз киремле дә булырга кирәк, ниндидер ярдәм алыр өчен дәүләттән. Сез мәктәп ягыннан ниндидер ташламалардан файдаланасызмы? Без юк. Безнең мәктәптә күп балалар бик күп булу сәбәпле безне ул списоктан чыгардылар. 155-нче мәктәпкә укырга баргач инде сез күп балалар икәнсез. Мәктәптә бушлай ашарга мөмкин булачак, документлар җыеп китерегез диделәр дә. Без документлар җыеп илттек. Ул вакытта кыз гына укый. 3нче бала белән декретта утырам, әтиләре генә эшли. Һәм нәрсә килеп чыкты? Безнең 56 сум акчабыз артыграк чыкты. Һәрбер кешегә теге прожиточный минимумнан әзрәк булса, ул вакытта бушлай ашаталар бит. Менә шул 56 сум аркасында безнең бала бушлай ашый алмыйча калды. Шуннан бирле безнең документлар җыйганыбыз да юк. Андый әйбергә теге андый эшкә кыймый башладым дигән шикелле, Тукай әйткәнчә, андый әйберләргә кысылганыбыз да юк. Хәтта ул турыда сүз дә чыкканы юк. Инде эшләп торырга язсын да, киремнәр ул хәтлем төшеп кенә китә күрмәсен инде. Үз балаларыбызны ничек тә үзебез үстерербез. Ләкин икенче яктан караганда, менә тагын башка мәктәптә укыганнан бер тәҗрибә дип әйтимме соң инде, бер шундый очрак. Классыбызда логистик компанияда эшли торган бер әни бар иде, күп балалы әни. Әлбәттә, ул үзенә эшли һәм социаль яклау бүлегендә эшсез буларак теркәлгән. Ләкин бөтен киремнәре класстагы бөтен кешегә караганда да күбрәк иде аның. Шулай да алар баланы бушлай ашатырга документлар җыеп китереп тапшырдылар. Менә андый әйберләр дә була. Быел ашау бит инде башлангыч класс балаларына мәктәптә бушлай булачак. Башлангыч класс укучыларын киремнәргә, ниләргә карамастан бөтенесендә бушлай ашатачаклар. Анысы бик әйбәт. Булай балаларга ашарга акча күчереп тора иде, карточкаларының буш булганы юк иде. Кай вакытта мәктәптә икешәр мәртәбә ашыйлар иде инде. Булайм, Айсылу, сезнең балалар мәктәптә ашыймы? Сыйфаты ничегрәк? Ашыйлар. Татарстан мәктәпләрендә хәләл ашату бармы ул? Бер заманны Казан мэриясе вәкиле безнең бөтен мәктәпләрдә дә хәләл ашату дип әйткән иде. Сездә ничек? Хәләл ашату кайсы мәктәптә бар, кайсы мәктәптә юк ул. Әйтик, 4нче гимназиядә бар инде, ансына иманым камил. 179нчы мәктәптә укыдылар балалар, анда юктыр, ләкин балалар үзләре белеп ала иде ризыкны. Тавыклар нәрсәләрне алалар инде, барыбер тавык дуңгыз түгел бит инде ул. Сосискалар нәрсәләрне инде, улым, син аның нәрсәдән ясалганын беләсеңме соң дигәчтен, аларны алмый башладылар инде.
Һәм тагын шулай бер бар бит әле. Хәзер теге приложение бар бит, кушымта бар, телефон кушымтасы. Балаңның сәгать ничәдә нәрсә ашаганын белеп торасың. Карыйсың анда, кай вакыт пицца алган, карыйсың кай вакыт ниндидер мажитель алган. Шуларны күзәтеп баргачтын, дөрес туклануларын тикшерергә мөмкин. Ул яктан бик җиңел һәм бик уңайлы. Гүзәл ханым, сезнеке ничек мәктәптә? Сезнең мәктәптә ашату ничек? Балагыз ашыймы? Йөриме ашханәгә? Безнең мәктәптә ашату хәләл. Камилгә инде бик ошый. Бик ярата. Но ул безнең непривередле, мин чөнки балаларны кичкенәдән өйрәтәм сырланып утырмаска. Сырланасың икән аш каласың. Булды. Бездә законнар коры. Шуңа күрә безнең балалар бөтен нәрсәне ашый. Булай канәгать ашаудан ашханәдә инде, ну кай вакыт теге продленкага, нигә музыкаль сәнгать мәктәбенә калганда инде өстәмә акча биреп, анда буфеттан пиццадыр, шундый тәмнушкалар алып ашый инде. Булай бик ашханәләрдә бик матур, чиста, шундый ресторан кебек эшләнгән, безгә бик ошый. Азатлык радиосында татарча подкаст һәм без әниләр Гүзәл Идрисова Бах һәм Айсылу Галиева белән балаларны мәктәпкә әзерләү турында сөйләшәбез. Менә Гүзәл ханым, ни өчен 149-нчы лицейны сайладыгыз? Сез аның янындарак яшисезме яки ниндидер башка кешеләрнең фикеренә калак салып сайладыгызмы? Укытучы сайладыгызмы? Һәм гомумән мәктәпне ничек сайларга кирәк? Иң беренче инде безгә иң якынын сайладык һәм рекомендация теге отзывлар, кешенең отзывларын тыңлап, бу мәктәп бик тәрбия, милли мәктәп булу сәбәпле шуңа анда тукталдык һәм теге укытучыны да шулай ук кешедән отзывлардан белешеп, шушы укытучы безгә лекцияне дип, шуңа күзаллап, башта шуның подготовительный курсларына йөреп, именно шул укытучыбызга Аннары шуңа беренче класска шуңа электик, без бик шат ул укытучыга элеккәнгә, чөнки менә укытучылар ул бик күп түгел, шундый яхшы тормышчан укытучылар. Теге булай бит учитель от Бога диләр турыша. Менә ул безнең укытучыга туры килеп тора. Ул шундый тәрбия ягыннан да балаларны тәрбияли, әтияннәрен дә тәрбияли. Бик требовательный укытучы, безне дә җыеп сүгә ата-аналарны без теге әзрәк слабинка бирсәк. Шундый вообще шуңа безнең балалар бик яратаны. Башка ниндер матур мәктәпкә күчәсең киләме дисәң, юк, күчмим, чөнки анда безнең укытучыбыз булмаячак дип. Шуңа күрә укытучыга бик бәйле. Чөнки беренче шушы башлангыч мәктәптә иң беренче мөһим нидер ул укытучы дип уйлыйм мин. Чөнки башлангыч мәктәпне яхшы бирсәң, соңрак инде ул теге урта классларда ул инде үзе бераз җиңелрәк булыр дип уйлыйм мин. Башлангыч мәктәп яхшы булырга тиеш. Иң беренче максат шул. Менә ул татар мәктәбе бит, әйме? Татар телендә укытыламы фәннәр? Математика, әйтик, белмим, анда хәзернән дә табигать белеме, окружающий мир. Юк, алар менә безнең татар теле углубленный укыла инде, бик көн саен татар теле безнең бар. Укытучы аралаша татар теленә балалар белән, әмма теге окружающий мир, математика, рус теле алары русча инде. Физкультуралар, хезмәтләр алар барысы татарча. Безнең бик милли директорыбыз, ул шундый милли җанлыклы Фирдәүс Габделнуровна, без аны бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Аның иң беренче сүзе тәрбия, тәртип, олы кешегә хөрмәт һәм татарча сөйләшү. Шул безне шундайга өнди. Бәйрәмнәр барысы да шундый татарча була инде, әйме? Ниндидер тантаналар, андагы мөхит. Әйе, безнең бик күп бәйрәмнәр үткәрелә, гаилә мөнәсәбәтләренә карата ниндер выставкалар ясала, күп балалы гаиләләр чыгыш ясыйбыз без мәктәптә. Булай бик дус, яхшы коллектив. Безгә бик ошый. Бик тәрбияви мәктәп. Татар телендә укып, балагыз артта калыр дип уйламыйсызмы? Но алар барбер кирәгенчә үзенең русча сөйләшәләр, үзе аралаша. Без русча иде ике телдә сөйләшәбез, татарча да, русча да, чөнки ике телендә белергә тиеш. Югары белем йортына кергәндә битендә русча булачак. Мин үзем дә шулай татар гимназиясендә укыдым, Шигәрчаллыда, 1нче класстан алып 6нчыга кадәр. 6нчыдан 9га кадәр рус мәктәбенә күчтем. Минем менә әзрәк авырлыклар булды, чөнки безнең математиклар татар теленә башта барды. Аннары инде русчага күчкәч, миңа авыррак булды. Камилләр мәктәбендә инде именно шундый основной предметлар русча үткәрелә. Мин моны ник сорадым, чөнки кайбер ата-аналар татар мәктәбенә баласын бирергә курка. Урыс телен белмәс, бердәм дәүләт имтиханын бирә алмас, башка имтиханнарны бирә алмас, югары уку йортына керә алмас дип. Айсылу, сезнең дә балаларыгыз татар телендә яхшы белә. Алар татар мәктәпләрендә укыдылар. Сез ничек сайладыгыз бу мәктәпләрне?
безнең инде мәктәп сайлау татар теле булырга тиеш иде, анда безнең име татар телендә уку мөмкинлеге булырга тиеш иде. Без 171 мәктәпкә барып кердек беренче бала белән, иң беренче, һәм анда безнең иң беренче дәрестә, иң беренче атаналар җыелышында ук конфликт килеп чыкты. Татар теле нәрсәгә кирәк соң ул дигән Саф татар районыннан чыккан атаналарның шыелдашып утыруыннан мин шундый ямьсез сүз белән әйтәм инде аны. Мәйтәм, ник монда килдегез алайсам, мәйтәм, барыгыз, мәйтәм, башка класска күчегез. Юк, башка класска күчәс килми, аларга именно шушы укытучы кирәк. Ахырында безнең класста укытучы ике телдә бирде инде дәресләрне. Аңламаган балаларга русча, аңлаган балаларга татарча. Алия безнең анда бер генә ел укып калды. Мин нәрсә дип уйлыйм? Әгәр бала туган телендә белемне ала икән, шул туганнан бирле ул без бит инде өйдә татарча аралашабыз, татарча сөйләшәбез, әйме? Аңның ул фәнне үзләштерүенең сыйфаты югарырак була. Ул чуаш телеманда, татар телеманда, удмурт телеме, теләсән инде тел булсын, ул үз туган телендә фәнне әйбәтрәк үзләштерелә. Аның исәпләүләре дә бар, галимнәр аны исәпләп чыгарган инде ничә процентка әйбәтрәк үзләштергәне турында. Хәзер инде безнең әтиянеләр әйтә бит, ега дип, ега бирергә кирәк, еганы рус телендә бирергә кирәк диләр, әйме? Ега бит ул 11нче класста гына әле. Беренче класста без ни пишагыма дип балабызны урысча аның нисенә тыгызлап тутырабыз белемне. Кирәк түгел ала әйтергә. Әгәр ул тапкырлау таблицаларын, анда синус, косинус, котангенс, тангенсларны татар телендә укый икән, ул еганы бирә алмыймы инде? Бирә әлбәттә. Ул егаларны шундый бүкәй иттереп әтиянеләрне куркыталар. Мәктәпләрдә хәзер бит инде еганы бирү өчен әтиянеләрне дә чакыралар. Барып карадым мин ул егага. Бер нәрсә түгел ул. Уртача өчлегә укып барган балалар өчен тестлар ул. Бер нәрсә түгел. Язып кайттым, еганы 82 бал булганмысың инде минем? 100 түгел инде, әлбәттә, 20 ел элек мәктәпне бетергән кешенең кая ничә бал булсын инде? 24 ел элек. Шуннан укытучысына шалтыратам, әйтәм, менә 82 бал булган инде дим. Укытучысы әйтә, ну бишле бит инде ул ди. Сез нәрсә ди? Мондый әтияниләр мондый балга бирсен әле ул инде еганы дия. Балалар бит аны мәктәптә укып бетерделәр, бирделәр. Әле ул 10нчы, 11нче класста укыган чагында бөтен мәктәп программасын кабатлап барасың бит әле. Бөтенесен искә төшереп барасың. Шуңа бернинди проблема юк туган телдә укудан. Һәм анарысын тагын шунысы бар. Без урыс мәктәбенә укырга кердек. Урыс мәктәбенең татар классында икенче малай белән 179нчы мәктәпкә безнең укытучыбыз татар гимназиясыннан килгән бик көчле укытучы иде. Монда да шундый ук конфликт килеп чыкты. Фәннәрне татарчада алып барырга дигәннигә, анда инде әтиянеләр шулай ук бик катты дәрәү күтәрелделәр инде татар теле нәрсәгә кирәк соң ул дип. Дәрес хәзерләгән чагында балаларның фикерләүе урысча булмасын дип, татарчада уйларга өйрәнсеннәр дип, без инде дәресләрне әзерләгәндә татар телен куллана идек, татарча әзерләй идек. Ул мәсәлән математикадан эшләп утыра. Мин аңа мәсьәләне иренмичә дип әйтим инде, татарчага әйләндереп аңлатам. Әйбәт кабул ителә, тиз шишелә, әйбәт аңлый, чөнки әле башлангычта укыган вакытта бала татар телендә фикерләүдән туктамаган була. Хәзер дә кайсы бер әйберләрне, шул ук физикаларны, шул ук нәрсәләрне, терминнарны биргән чагында дип әйтимме соң инде дәресләрне хәзерләгәндә мин аларга аның татарчасында бирергә тырышам. Менә хәзер 165нче мәктәптә була бит инде безнең адымнар комплексында уку 3 телдә барырга тиеш дип әйтәләр. Күпмедер дәрес татарча, күпмедер дәрес урысча, күпмедер дәрес инглизчә. Башлангычта укыган вакытта инде алар телләрне әйбәтләп өйрәнәләр дә, урта звенода төрле фәнне төрле телдә укыячаклар. Мин монысына да бик разыймын әлбәттә. Ул ничә процентка шулай булып килеп чыгар, бала бу очракта 3 телдә фикерләргә өйрәнеп чыга. Безнең хәзер балалар нишелләр, балалар безнең инде урта звенога җиткәндә 7нче, 8нче класста укыган чагында татар телен бөтенләй онытып бетерәләр. Ул өйдә сөйләшәбез дип кенә, әни миңа чәй яса, әни мин киттем, әни пока, әни мин кайттым дип әйтү генә ул татарча сөйләшү дигән сүз түгел. Менә бу шундый каты ялгыш. Укысыннар мәктәптә урысча, ега бирәселәре бар, югары белем аласылары бар. Үзебезгә дә безнең кыен булды дип әйтү ул тамырдан ялгыш. Әгәр синең балаң урыс мәктәбен бетерә икән, ул урыс армиясының солдаты булачак, ул
урыс хөкүмәтенең винтигы булып килеп чыгачак инде, система кешесе булып килеп чыгачак. Без бит беренче чиратта татар аналары буларак татар балаларын үстерергә тиеш. Безнең үзебезнең үлгәннән соң ачуымда бер килмәгәе татар телендә дип әйтим инде, име? Безне искә алып, безнең рухыбызга дуга кылучы оныкларыбыз булырга тиеш. Мәктәптә урысча гына фикерләргә өйрәнгән балалар, алар нинди татар баласы үстерсен аннары? Алар татар баласы үстермәячәк бит. Аларның балалары урыс булачак. Мин монда дәвани булып, әби булып, балаларыгызны татарча өйрәтегез инде, балакайларым дип әйтеп, нинди хакым белән сөйләшеп утырырга тиеш булам. Аларның балаларын мин татарча өйрәтелмәячәкмен. Баланы татарча әни өйрәтергә тиеш, әти өйрәтергә тиеш. Һәм татарча өйрәтү ул татарча уйларга өйрәтү дигән сүз баланы, сөйләшергә генә түгел. Бер генә мисал китерәм. Без мәктәптә укыдык чит тел. Атнага 2 тапкыр керә иде. Кемдә немец теле керде инде ул вакытта, кемдә инглиз теле керде. 10 ел укыдыкмы, белмим. 7 ел булсын инде 5нче класстан керде. Бер нәрсә белми чыктык. Сөйләшә белмибез әлбәттә. Сөйләшә белмибез. Һәм менә хәзер татар теле. Әле ул сайлаганнарга гына керә бит әле ул татар теле 2 дәрес атнасына. Әйе. Менә шул ук булачак. Тел әйбәтләп үзләштерелсен өчен аны куллану мөхите булырга тиеш. Һәм нинди фәннәрнең бер өлеше шул телдә барырга тиеш. Әгәр безгә инглиз теле кирәк икән, әйбәт итеп өйрәнергә, ул телдә фәннәр укытылырга тиеш. Менә Алия укый инде безнең хәзер 4нче гимназия интернатта, кызлар гимназиясында. Хәзер әлбәттә укыйлар урыс телендә, ләкин анда минем сеңлекәшләр укыды. Сеңлекәшләр укыганда алар математиканы, физиканы, информатиканы, биологияны укыйлар иде, бары тик инглиз телендә генә. 8нче класстан, 7нче класстан. Хәзер андый укытучылар юктыр инде алар. Ул вакытта төрекләр укыта иде бит. Хәзер инде күбрәк урыс телендә алып барыла, 1-2 предметлары гына инглизчә бара бугаяларның. Ул вакытта чыккан балалар телне, инглиз телен бик әйбәт белеп, үзләре дә шул ук урыс теле белән бер рәттән, татар теле белән бер рәттән сөйләшерлек булып чыгалар иде. Шулай ук төрек телендә. Алар 4 телдә идеаль белеп чыга торганнар иде. Әгәр безгә шундый балалар кирәк икән, шундый компетентлы балалар кирәк икән, без фәннәрне укытырга тиеш булабыз шул телләрдә. Менә бу полилингваль комплекс ачыла инде. Мин ул комплексны шулай булыр дип өмет итәм әлбәттә. Но ничек булыр, ансын киләчәк күрсәтәчәк инде. Шуңа күрә бик ул хәтлем җыгылып төшеп китеп, ай бик шәп мәктәп дип мактапта булмый әле уку башланмаган. Гүзәл ханым, сезнең хәзер бер икенче балагыз, икенче улыгыз әзерлек төркеменә йөри башлаячак мәктәптә, шул ук мәктәптә, Менә шушы подготовишкалар дибез инде без аларны. Алар кирәкме? Аны нинди мәктәптә узсаң кирәк? Үзеңнең барасы мәктәбеңдә әйбәтрәкме? Яки менә хәзер шундый түләүле төрле үзәкләр, балалар үзәкләре дә бар бит инде. Анда да баланы укырга, язарга өйрәтәләр. Без укыганда күп балалар укырга, язарга белми киләләр иде. Хәзер мәктәпкә бары алдыннан бала укый белергә, яза белергә, саный белергә тиеш. Хәзер заманасы үзгәрү сәбәпле бала бит туганнан бирле уже кайбер әтиәннәр мәктәпкә әзерли башлый. Әле 3 яшьтән алып инде подготовишка йөри башлыйлар. Без инде Камил кечкенә чагында шулай 2 яшьтән алып микән центр дошкольного развития дигән нигә йөри дирек Панда исемле безнең янда гына урнашкан ул. Кыш көне бит ничектер общение әзәя урамда, балалар да бик чыкмый башлый. Шуңа күрә инде без шундый центр развитиега йөрдек. Бу балалар бакчасына кадәр. Баланы ничектер садикка әзерләү мәсьәләсе инде. Һәм миңа шунысы янда 6 бала гына группада, һәм шуңа һәрбер балага подход яхшы. Ул инде әлбәттә түләүле, арзан түгел. Но балага бик ошыдырый миңа үземә дә шәхсән, чөнки бик бөтен яктан развивать итәләр инде, теге тел ягыннан, поделкалар ясау буенча инде, уйнау да, ниндидер җырлар да ятлау буенча. Камил шунда йөреп алу сәбәпле мәктәпкә ул бик җиңел китте. Шулай ук шушы мәктәптә подготовительный курсларга әлбәттә йөрдек. Бу ни өчен кирәк? Чөнки шушы бала мәктәпкә беренчедән күнегә башлый мәктәпкә, булачак дусларын күрә инде, булачак укытучысына җайлаша башлый. Барбер ул подготовительный курсларда әзме күпме белем барыр бирелә. Буш өйдә утыру түгел. Шуңа күрә инде уртанча малаенда быел шушы подготовительный мәктәпкә йөртә башларбыз дип уйлыйм. Инде түләүлегә яздырмакчы идем, урыннар калмаган икән. Түләүлегә барбер әзрәк йөртеп алмакчы идем, хотя бы шу декабрьгә хәтле генә дип.
уйлаганым. Менә бәлкем әле 20-сеннән шалтыратырсыз дигәннәр, бәлкем урыннар бушар, чөнки бик каты мактаган мәктәпләр бар шундый, тиз арада укырга да өйрәтә торган, хәрефләрне өйрәтә торган. Теге бала калганнарга караганда төшеп калмасын дигән теләктә калам инде. Шушы әзерлек булырга тиеш 1нче класска барганда. Бу сезнең мәктәптә түләүсезме ул подготовишка? Түләүле, теге нигенә фиксированный бер әллә ни кыйбат түгел дигәннән, коммерческий түгел. Укытучыларның бит бар үз вакытларын сарыф итәләр. Бу платныйларда инде түләү уннар мәртәбә артыграк. Анда совершенно другая программа дигәндәй, теге бер дәрес бара сәгать ярым, 6 бала, һәрбер балага әле өйше бирелә, китаплар бирелә шулай ук. Бик игровой формада булу сәбәпле, әле менә балалар һаман да шул мәктәп янына үтеп киткәндә, нишләп без анда йөрми башладык дип һаман да нитәләр әле, сырыйлар. Чөнки аларга бик ошыйдыр янда. Алар анда теге чаепитиелар да ясыйлар, ниндер дус коллектив, яңа елларны бергә үткәреп, шулай итеп бик кызыклы буладыр янда мәктәпләр. Шуңа мин мәктәпләргә каршы түгел. Алар да кирәк. Ул беренче баланы бигрәк тә йөртәсең инде. Ой, беренче баланы кайда гына йөртмәдек инде. Ул бассейнга да йөрттек, раннее плавание, подготовишкага да йөрттек, логаритмикага да йөрттек. Аллага шөкер, беренче балага вакыт әйбәт җитә. Калганнары шунда үзләре нитәләр инде, тартылалар инде алар. Калганнарын олысы өйрәтә инде, олысы. Миңа кайчакта ул акча, ата-аналарның акчасын җыю кебек кенә дә тоела. Белмим инде ул баланы 5 яшьтән, 3 яшьтән өйрәттең, 4 яшьтән өйрәттең, барыбер ул хәрефне танымый калмый бит инде. Беренче бала ул әтиянегә уенчык. Без аның белән уйныйбыз, курчаклы уйнаган шикелле. Без аны 2 яшьтән укырга өйрәтмәкче булып та карыйбыз, әйме? Ул иртәгә үстерү үзәкләренә йөртәбез. Без үзебез дә шулай иттек. Беренче баланы 3 яшьтән ученый малышка йөртә башладык без. Бассейнда калмады, нисе дә калмады. Уйныйбыз без аның белән рәхәтләнеп. Инде икенчесе, өченчесе тугач анда инде уйламыйсың да. Әзерлек курсларына килгәндә, ул әзерлек курслары бер яктан файдалы, әлбәттә, әгәр бала үзенең укытучысына һәм классташларына ияләшә, ләкин хәзерге реалияларда ул укытучыга бармаска да мөмкин, һәм аларның классларын расформировать итеп бетерәләр дә, ул бөтенләй башка балалар белән туры килергә дә мөмкин. Ансы да бар бит аның. Безнең кичкенә бала гына йөрде әзерлек курсларына. Ул үзе керә торган мәктәпкә йөрмәде, без аны 2нче гимназиягә йөрттек. Чөнки бәлки шунда керербез дигән фикеребез бар иде. Әгәр дә уртанчысы дип әйтим инде, улы малай шундагы малайлар лицейына кергән булса, ул анда керә алмады, шуңа күрә без икесен бер мәктәпкә бирдек инде, 165-кә бирдек. Мин шундай сөенәм Әмирнең 2нче гимназиягә әзерлек курсларына йөрүенә. Ул анда татарча сөйләшә башлады. Атнага бер мәртәбә 4 сәгатькә барып, әйме, мин аңа шаккаттым. Ул татарча уйлый башлады, татарча сөйләшә башлады. Менә шул да җитә икән балага. 165-кә укырга кергәндә инде май аенда 2-3 мәртәбә барып килдек үзенең укытучысы белән танышырга. Шундай кыска сроклы дип әйтикме соң инде дәресләр үткәреп алды ул үзенең булачак классы белән. Менә ансы бик әйбәт булды. Анда инде булачак классташлар белән танышып, укытучысы белән танышып, аңа ияләшеп, 1нче класска барган чагында укытучысын инде сагынып барды. Менә мин Алмазия Василовна янына барам, мин анда укыячакмын дип әйтеп белеп барды инде. Ул яктан бик әйбәт. Әзерлек курслары яки менә шушындай, ул башка мәктәпләрдә дә бардыр инде бәлки. Укырга керер алдыннан шул май айларында, июнь башларында берничә мәртәбә мәктәпкә барып, үзеңнең булачак классың белән, булачак укытучың белән танышып, алар белән әзрәк шөгыльләнеп, адаптация үтү бик әйбәттер ул ансы 1 сентябрьдә укырга кереп китәр өчен. Әзерлек курслары да бик күп, методикалар да бик күп, әйме, Занков методикасы, Зайцев методикасы, Монтессори методикасы дип әйтәбез инде бит. Һәрбер укытучы, һәрбер тәрбияче аларның бөтенесен дә белеп бетерми бит инде. Берсен белергә мөмкин, икесен белергә мөмкин, әйме? Ләкин алар берсе генә дә ниндидер менә шундый панацея түгел. Алар белән шөгыльләнеп кенә бик акыллы бала да булмыйсың, гений да булмыйсың, һәм аларны төрле бала төрлечә кабул итә. Кайсы бер балага бик килешергә мөмкин, кайсы бер балага ул бөтенләй килешмәскә мөмкин дип әйтик инде. Менә әле Зайцев методикасы буенча бер көнне Арчага барып кайттым, татар шакмаклары эшләгән ниләр бар икән, әйме, кешеләр безнең.
Ул татар шакмаклары инде 2 яшьтән баланы укырга өйрәтеп була моның белән дип әйтәләр. Әлбәттә, уен белән, нәрсә белән, әйме? Менә шул татар шакмаклары белән сабыйлар үзәгендә дә шөгыльләнеп караганнар инде ул. Монда методист булырга кирәк үзеңә дә. Ул методикаларны өйрәнергә кирәк. Шулай иткәндә эшләп була бала белән. Бала үзе 2 яшьтән укырга өйрәтсәң дә, аңа башлангычта укыганда кызык булмаска мөмкин аннары. Хәтта укырга 5 яшьтән, 6 яшьтән генә хәреф кенә танып керсә дә, ул иптәшләрен куып тотарга тиеш була, барыбер яңа еллар җиткән вакытта. Монсын каян чыгып әйтәм, зур кыз белән әллә кайларга йөрдек, әллә нәрсәләр белән шөгыльләндердек. Икенчесе белән инде бассейннан башка бер кая да йөрмәдек тә, бер нәрсә дә өйрәнмәдек тә. Беренче класска кергән чагында бала укыйдыр 6 сүз минутына. Бу бик әз. Классташлары укыйдыр моның 27 сүз, 32 сүз. Ярар. Хәзер яңа ел җитте. Яңа ел җиткән чагында инде бөтенесе дә тигезләнделәр дияргә була. Айнур укый башлады 67 сүз. Башкаларны куып тотты, бернинди проблема булмады ул яктан. Шуңа монда һәрбер әти-әнинең үз карары булырга тиеш инде. Бала барыбер ничек дип әйтим инде, үз дигәнен куып тотачак, үзенә кирәк кадәрлесен кабул итәчәк барыбер. Хәзерлек курсларында уку ул психологик яктан бала ияләшсен өчен генә кирәк. Азатлык радиосы, Татарча подкаст. Түләүле әзерлек курслары турында сөйләшкәннән соң минем түләүле татар мәктәпләре турында да сүз алып барасы килә. Шушы көннәрдә менә Сабыйлар үзәге татар мәктәбе ачу турында игълан итте. Моннан тыш Сәләт оешмасы да үзенең татар мәктәбен булдырырга җыена. Моңа кадәр Бала Сити ачылган иде. Ничек уйлыйсыз, татарлар арасында түләүле мәктәпкә ихтыяҗ бармы? Һәм бу аларның хәлләреннән килерлекме? Сабыйлар мәктәбендә уку аена 25 мең тирәсе булачак. Бала Ситида аннан да кыйммәтрәк. Социаль челтәрләрдәге фикерләрдән аңлашылганча, күп кешеләр моны кыйбатсына. Сез күпме бәя түләп балаларыгызны андый мәктәпләргә бирә алыр идегез? 30 мең бу бер айнан безне белешкәндә юк әле. Әйе, бер ай. Бер айга укыту кыйбатрак инде 30 мең. Балалар бакчасы менә бер айга күпмәле платныйлар 17 мең диде шул тирәсе. Менә шул ул бәядә кыйбат дип саныйм әле мин. Кайбер кешеләр, конечно, җөртә шундый мәктәпкә, балалар бакчасына. Шуның яртысы булса әле уйланырга була. Алар да әгәр дә бөтен түгәрәкләрне дә шунда үтәп кайтса инде бөтен. Иллас монда үз фикерен җиткерә. 30 мең түләп кайтмаса да булады. Беләсезме, аннары ашаган белми, тураган беләдиләр, әйме? Безнең мондый сервис бар гади мәктәпләрдә дә. Әйтик, мәсәлән, 19-нчы гимназия бар бит Проспект Победадагы. Анда бар тулы көн класслары, түләүле класслар, аларга 15 мең түлиләр. Бала сәгать 8-дә мәктәпкә килә, яки 9-нчы яртыда ул 6-га кадәр анда була. Бөтен түгәрәкләре дә, бөтен ашатулары, эшертүләре дә, озынайтылган көн группаларына да монда 15 мең түли әти-әни. Бусы гади мәктәптә. Ләкин бу мәктәптә бюджет түли укытучының хезмәт хакын. Монда бинаны арендаларга кирәкми, бина дәүләтнеке, әйме? Менә шундый әйберләре бар инде. Частный мәктәптә бит хуҗа аренда өчен дә түли. Әгәр аның собственностьта икән, ул аның налогларын да түли, әйме? Ул аның коммуналь ниләрен дә түли, бөтен нәрсәләрен. Ул укытучыга хезмәт хакын да түләргә тиеш була. Ул баланы ашатырга да тиеш була шушы суммага. Ул озынайтылган көн группасы өчен дә түләргә тиеш була. Дәрестән соң баланы тоту өчен, төрле түгәрәкләр өчен тренерларга, кемнәргә акча түләргә тиеш була. Шуңа күрә мин Сабыйлардагы 25 меңне әллә ни зур бәя дип уйламыйм. Икенче ягы, безнең татарларның, зыялыларның дип әйтик инде, гади хезмәткәрләрнең бу бәяне тартуы. Ансы бар, безнең хезмәт хаклары бик әз, шуңа күрә монда инде байрак татар гаиләләре генә үзләренең балаларын йөртә алыр. Һәм икенче яктан, әлеге түләүле татар мәктәбе безнең, ул башка хусусый мәктәпләр белән чагыштырганда иң арзаны дип күрдем, аннан да арзаны Елена сервис мәктәбе генә.
Безнең хосусый мәктәпләрдән бит инде халыкара мәктәпләр бар, әйме, аларның берсендә аена 75 мең түләргә кирәк, берсендә 50 мең түләргә кирәк. Аннарысын менә күршеләребез үзенең балаларын йөртәләр Лобачевский лицейына, ул шулай ук хосусый мәктәп. Анда 30 ничә мең түлиләр бугай аена ялгышмасам. Менә бала сити шулай ук 30 белән 40 арасында 17нче елда 32 мең иде бугай, аларның хәзер тоже арткандыр инде. Монда чынлап та ашаган белми тураган белә. Бу бер яктан караганда күпмедер дәрәҗәдә дәүләт эшен үз өстләренә алалар дип әйтимме соң инде. Менә шундый татар мәктәпләре көчле, уңайлы, белмим, әйбәт укытучылар белән татар мәктәпләре булмаганлыктан хосусый мәктәпләргә ата-аналар бирергә мөмкиннәр инде балаларын, бер яктан караганда. Аннарысын тагын шулай бер дә бар бит, әйме, бик күп әтиәниләр хәзер өйдә укытуга күчә. Именно татар мәктәбе табылмаганга күрә, һәм яки анда хәләл питание булмаганга күрә, яки анда шундук агрессив средага кертәсе килмәгәнгә күрә, аларның төрле булырга мөмкин. Уйлары дип әйтимме, фикерләре дип әйтимме, шуңа күрә алар күчәләр күбрәк өйдә укытуга, гаиләдә укытуга. Андый гаиләләр бик күп. Һәм менә шундый гаиләләр өчендә бу татар телендә белем бирә торган шәхси мәктәпләр булу бер чыгу юлы булып тора инде миңа калса. Ләкин ул өйдә укыта торган мәктәпләр алар бит Петербургтагы мәктәпләргә беркетелә. Әгәр инде син телисең икән өеңдә татарча укытырга, мин әйтик, мәсәлән, шундый юлын уйлар идем. Нигә аларны әйтик Актаныштагы Сәләтле балалар гимназиясына беркетмәскә, яки анда икенче татар гимназиясына беркетмәскә. Алай да итеп булыр иде миңа калса. Хосусый татар мәктәпләренә татар байлары балаларын бирерләр дип ышанасы килә инде. 70 мең түләп халыкара мәктәптә укытканчы, мәсәлән, нишен әле 25 мең, 30 мең түләп түрәләр татар мәктәпләренә бирмәскә балаларын. Халыкара мәктәптә укыткан әтиәниләрнең запрослары башка инде. Аларның балалары анда инглиз телендә белем ала, инглиз телендә укый. Анда татар теле бар микән әле? Анда татар теленә урында юктыр әле. Бәлки шушы хосусый татар мәктәпләре үзләрендәге сыйфатлы, яхшы белем дәрәҗәсе белән түрәләрне, татар байлары балаларын да җәлеп итә алыр һәм шуның белән татар телен алга җибәрү, татар телен популярлаштыруга үз өлешен кертә алыр. Монда иң мөһиме татар телендә дә яхшы белем алу мөмкинлеге барлыгын күрсәтүдер. Әлбәттә, белем бирү дәрәҗәсе түбән булса, хосусый мәктәпкә бер кемдә баласын китереп тыкмаячак. Монда белем бирү дәрәҗәсе югары инде, укытучыларның да категориялары да югары, тәҗрибәле укытучыларны алалар бит инде алар. Монда сыйфат беренче чиратта. Әйе, килешәм сезнең белән. Мондый мәктәпләрдә кирәк булсын, аларга уңышлар гына телик. Һәм гомумән әлеге сөйләшүебез өчен сезгә зур рәхмәт, ханымнар. Без бүген балаларны мәктәпкә әзерләү турында сөйләштек. Подкастның кунаклары әниләр Айсылу Галиева һәм Гүзәл Идрисова бах булды. Сау булыгыз. Сау булыгыз, рәхмәт. Сау булыгыз, исән сау булыгыз. Сабырлыклар. Яңа уку елында балаларыгызның уңышларына сөенеп яшәргә язсын бөтен әтиәниләргә дә. Бу Азатлык радиосының татарча подкасты һәм аның алып баручысы Эльвира Гарипова булды. Безнең подкастларны сез Азатлык.org сайтында, Азатлыкның социаль челтәрләрдәге бөтен аккаунтларында һәм шулай ук Яндекс Музыка, SoundCloud платформаларында тыңлый аласыз.